Барда авылы Түбәтәй иле. Ошо Нуртиндәргә хәзер Барданың бөтә түбәтәйләрен һатып алып бетәсәкмен. Етәме? Бында нинди генә түбәтәйләр юк. Һеҙгә лә Түбәтәй кәрәк булһа, Ғәйнә башҡорттарына юлланығыҙ. Ого, Түбәтәй миңә әле килешер ине ул. Мин әҙер. Остоп! Ғәйнә ырыуына! Нурбустан был юлы Перемдә. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында Ғәйнә ырыуы йыйынын үткәрә. Өлкәндәр Төнгүктә кор йыйҙы, ә Тамыр Барда ауылына юл тотто. Был ауылға башкорттар нигеҙ һалған. Халык телендә уларҙы 11 Әхмәт дип йөрөтәләр. 11 Әхмәттең береһе Байбулат булған тиҙәр. Туҡтамыш Ишбулатовтың олатаһы. Тарихты өйрәнһәң, әллә күпме мәғлүмәт белергә була. Был сәйәхәттә күңелле булды. Балалар менән туйғансы уйнанык, аралаштык, ғаилә менән фотоға төштөк. Ғәйнәләр әлеге вакытта төньяк ырыуҙар араһында зурҙарынан һанала. Һәм алар әлеге вакытта 30 меңдән ашыу кеше тәшкил итә ошо рус илләрендә инде. Аларҙы фольклористар, тарихсылар, хатта антропологтар, генетиктар бик үҙен бик ныҡ өйрәнделәр. Аларҙың телдәре Ғәйнә говорына ҡарай, алар ошо диалектный системаһында төп башҡорт теленең эсендә керә дип әйтергә була. Төп эпостары бар Ғәйнә менән Айнә. Алар инде бөгөнгө көндә Урал батыр һымағыраҡ, Аҡбуҙат һымағыраҡ эпостарына бик яҡын булып тора бит инде. Ягъни алар бер ниндәйҙер феномен булып торалар. Перем яғы бик ҡунаҡсыл. Хуш килдегеҙ, ҡунаҡтар. Бер маҡсаты ысын итеп, ғорурлана балалар. Рәсәй мине туған телем, ул бит һаҡлай, туған телем, ул бит һаҡлай. Ты менән бире миңә аҡыл белем. Сәләм, сәләм, ҡыҙҙар, егеттәре. Барҙыла әйткәндәй, Тамыр телеканалы беренсе тапҡыр. Әйҙәгеҙ танышайыҡ, аралашайыҡ һәм дуҫлашайыҡ, дуҫтар. Хәҙер инде беҙҙең ошо анимацион сериал менән бәйле уйындар уйнайыҡ. Мин һеҙгә беҙҙең төп геройҙарҙың һүрәттәрен күрһәтәсәкмен. Һеҙ ошо геройҙың исемен һәм ул нинди һәләткә эйә шуны әйтергә тейешһегеҙ. Тимәк, беҙҙең беренсе төп геройҙан башлайбыҙ. Был кем? Ошо егет баҫып, нимә тинең? Баҫып яуап әйтһәң, шәп булыр ине. Ихнур. Тап шулай, Ихнур. Ә ул нинди һәләттәргә эйә? Нимә эшләй белә ул? Нинди герой тип уны әйтергә була? Әйбәт дус. Әйбәт дуҫ. Тап шулай. Афарин һиңә өс Нуртин. Безгә бүгін Тамыр ҡунаҡҡа килде. Безгә бик ошады. Без мында рәхәтләнеп килеп ултырдык. Сериал ҡарадык, мультик персонаждары бик матур. Ведущий бик әйбәт сөйләде бөтөн нәрсәне. Айдарны аңларға ҡыйыныраҡ, но барыбер ҙа бераз ошағас, без бер-беребезне аңлайбыҙ. Безнең барда диалекты айырыла башҡортчадан. Безнең бармаға ҡайтма, ә башҡортча барырға, ҡайтырға. Барда һәм Ҡазмаҡты йылғаның легендасы. Бер апаның ҡаҙлары ағып киткән. Ул ҡышҡыра имеш: «Ҡазымаҡты, ҡазымаҡты!» Аңа сорайҙар: «Нишә ҡаҙларың аҡҡан?» Ул әйтә: «Бары да». Шуңа безнең йылғаның исеме Ҡазмаҡты һәм ауылның исеме Барда. Айдар Йенһүрәт күрәтһен, уйындар үткәрә торһон, ә мин Ғәйнә ырыуының тарихын һөйләйем. Ғәйнә тарихы. Ғәйнә иң боронғо һәм күп һанлы башҡорт ҡәбиләһе. Төньяҡ башҡорттары тип йөрөтәләр уларҙы. Ғәйнә башҡорттарының икенсе исеме лә бар — Тархан.
Болгар илендә яшәгән тархандардан килеп сыккан улар. 12нче буатта тархан гайнәләр көньяк Уралга күсеп килгән. Гайнәләрнең бер өлеше Урал алдында кала, калгандары төньякка, тиз танып һәм Бөй үзәненә юллана. 13-14 буаттарда гайнә халкы иркен йөрдәр биләй. Телүә, Бисәр, Чысыл һәм Сылва буенда яшәй улар. Казан ханлыгы тармар ителгәндән һуң гайнәләр Иван Грозныйдан Атаба йөрдәргә грамота ала. Шул мәлдә Камма, Сылва һәм Агыдел елгалары арасындагы бөтә йөрдәргә хуҗа була улар. Кантонлык осырында ла гайнәләр үз йөрендә яшәй. Атаба йөрдәрен хаклап күп көрәшә гайнәләр. Крестьяндар хугышында 9000 гайнә кешеһе Салават гаскәренә кушыла. Был яуда гайнә аруыннан 9 полковник, 7 атаман, 16 поход старшинаһы катнаша. Күп хугыштар күргән гайнә йөрдәре хәзер Пермь краенына карай. Гайнә башкортлары әле лә рухлы. Үз телдәрен, гайнә диалектын хаклап алып калган. Гайнә башкортлары яшәгән төп авыл Барда авылы. Тагы Төнгүк, Куян, Үзик, Бешкултай авылдарында яшәй гайнәләр. Дим буенда ла бар гайнәләр. Әлшәй районы Гайнә-Ямакта, Миякә районы Таукай гайнә авылдарында көн итәләр. Мин сихы хөрмәт итәмен халкымдың телен, ә кем моны ханга хукмай, урлай тик үзен. Мин быел якшәмбе мәктәбенә башкорт теле өйрәнә башладым. Миңа бик тә охшый. Без монда шигырьләр, йырлар өйрәнәбез, фильмлар карыйбыз, мультиклар. Үзем теләп йөрдем, миңа башкорт теле бик тә охшый. Ул матур, җылы. Башкортстан Республикаһы башлыгының дәүләт телдәрен, туган телдәрне үстерү хаклау буенча грант конкурсында катнаштык. Ни өчен без Пермьдә хайланык? Чөнки бу як безгә йөрергә лә якын, араһы якын бит инде бит менә. Шуңа күрә безнең телдәр дә охшашкан. Гайнә аруыннан билдәле шәхесләр күп сыккан. Мәгъдәнселәр, старшиналар, тархандар. Шуларның береһе Гайнә алыусы старшинаһы Туктамыш Ишбулатов. Туктамыш Ишбулатов, Гайнә волосы старшинаһы. 20 елга якын волос менән идара итә. 1730 елда Барда авылында туган. Туктамыш Ишбулатов бәләкәйдән зирәк булган, күп укыган, берничә тел белгән, руда сыгару менән кызыксынган. Туктамыш Ишбулатов мәгъдән сәнәгатен итәкләгән зур шәхес булган. Бакыр рудниктары тоткан. Өфі провинцияһы башкортларының наказдар авторы. Закондарды яхшы белгән, наказдарды рус телендә әзерләгән. Асаба башкорт йөрдәрен яклап, Өфе дворяндары Мәскәү боярдары менән көрәшкән. Екатерина II идара иткән мәлдә башкортларның Асаба йөрдәрен яклап, Санкт-Петербургка тиклем барып иткән һәм сыгыш яһаган. Уложенная комиссияның тәүге башкорт депутаты булган. Сауда эшен яхшы белгән. Гайнә иядендә башкортларга хату итәргә рөхсәт алган. Салават Юлаевтың көрәштәше. Үз заводы эргәһендә 1000 кешелек отряды менән Салават Юлаевтың гаскәренә кушыла. Уса крепосын алуда катнаша. Бына шундай кыю, акыллы ир-егет булган Туктамыш Ишбулатов. Гайнәләр уның менән горурлана. Тамырды бөтә ердә лә ихлас каршы алды гайнәләр. Тәүге тукталыш Бардала булһа, ә хәзер Үзек авылына юл тотабыз. Мин туган авылны бик яратам, шуңа күрә аның тарихы белән бик кызыксынам. Безнең Үзек авылыбыз Әмҗә елга буенда урнашкан. 17-18 гасырларда башкортлар үз җирләрен яклап сугышканнар. Башкортларның эшчәнлеге нәтиҗәсендә монда мәчетләр, мәктәпләр, больница ачылган. Уфа дигән бер калада бер хузур һәйкәл тора. Башкорт ул Салаватов алтында очып бара. Мәңге торсын ил көндә бу батырлык җиткелен. Шакырып торсын азатлыкка Салаватның һәйкәле. Әзерһегезме һорауларга, уеннарга, безнең Нурбустан беренче башкорт анимацион сериалын карарга? Әйткәндәй, дуслар, һез Тамыр телеканалы турасында нимә беләһегез? Кем Тамыр турасында ишеткәне бар? Сәнгелдәк. Әйе, Сәнгелдәк безнең иң олы тапшыруларның береһе. Әйе. Сулпылар. Сулпылар унда тапшыру бар. Байтус.
Бай дус, тап шулай. Безнең бүгенге дустарыбыз безнең тапшыруларны беләләр икән. Һәр авылдың үз зирәген һайланык. Бардала Вадим Йосопов, ә үҙектә Ранис Акбашев зирәк исеменә лайык булды. Бүгінгі байрамда мен зирәк булдым. Мен ат турында, Қорай турында білдім. Һәм Исмагил Тасимов турында біліп җидем. Мен күмәм бит шат. Тамыр миңа бит акшады. Гаилә тамыры, фотосессия. Ике авылдың иң шәп гаиләләре йылган. Һәр береһенең тамырдары Гайна ыруына барып тоташа. Безнең гаиләбез нимәннән башлана? Безнең бу Адутовлар нәселенең шәҗәрәсе булып тора. Монда 10ннан күбрәк буын күрсәтелгән, дәвамы манда күбрәк. Безнең Адутовлар фамилиябыз Удик авылында бик күп таралган һәм иң борынгы фамилияларның берсе булып тора. Адутовларныкы шәҗәрәсе бар, аны Адутов Рафаил абый төзегән. Шулай ук тагын тарих битләрендә Адутовларның һәм Туктамыш Ишбулатов династияларының уртак ата-бабалары булуын белдем. Без үзебезне Гайна башкортлары дип саныйбыз. Тормыш иптәшем белән 3 бала тәрбиялибез. 2 улыбыз бар һәм кызыбыз. Балаларыбызны гаиләбездә матур гореф-гадәтләрне саклап үстерергә тырышабыз. Иң мөһиме, телебезне саклап калырга тырышабыз. Балалар төньяк көнбатыш диалектта сөйләшәләр. Сез кайдан дип сорасагыз, без Удик авылынан, бездә туып үскәннән Мон Ахакүленнән. Ата-бабаларыбызның чыгышы минем әбиемнең Караидел районы Янсайыт авылыннан, тормыш иптәшемнең Дәвәнисе Тәтешле районы Беләш авылынан. 2 бала үстерәбез. Кызыбыз Дарина 6-нчы сыйныфта укый, улыбыз Денис 4-нчы сыйныфта укый. Без барда башкортлары, гаилә бизнесыбыз бар, тимерче булып эшлим. Ата-бабалардан килгән эшне дәвам итәбез. Минкиннән билдәле нәселләр булганнар, мәдрәсәдә укытканнар, мулла булганнар. Ирем яктан шул Казаннан килгәч инде татарлар дип иткәннәр, ә инде минем яктан башкортлар дип иткәннәр, Гайна башкортлары. Олыларны сөеп, туганнарны белеп, әниятине һәр чак тыңлап торсыннар, хөрмәт итсеннәр дип тәрбияләргә тырышабыз инде. Туктамыш Ишбулатов нәселеннән булабыз инде без. Әни ягыннан нәсел белән Башкирияның Илеш районыннан Шәмәт авылыннан быел 1нче кабат үзебезнең башкорт тамырларыбызны, башкорт кан туганнарыбызны эзләп быел барып йөрдек инде. Аллаһка бирсә, шул нәселнең шәҗәрәсен төзергә җыенабыз. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Гайна ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Гайна ыруының икенче исеме Тархан, Байхан, Борхан. Дөрес җавап Тархан. Гайна ыруының иң билгеле шәхесе, старшинаһы Юлай Азналин, Туктамыш Ишбулатов, Кинья Арысланов. Дөрес җавап Туктамыш Ишбулатов. Кайһы һүз Гайна диалектында? Барырга, бармага, барырга. Дөрес җавап бармага. Вәт молодистар, дөрес җавап биргән һәр дусымдың янсыгына Нуртин һалам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остон!